Сәлам, дуслар! Бүген без сезнең белән менә шундый матур бәйрәм открыткасы, тәбрикләмәсе ясарбыз. Син дә безгә кушыл. Башладык. Укул эшләнмәсен ясар өчен безгә төсле картон, ак кагаз, төсле кагаз, җилем карандаш, бизәгеч элементлар, фломастер, гади карандаш, кайчы һәм түгәрәк формалар кирәк булачак. Иң элек без төсле катыргыны алабыз. Ул безнең гофрланган картон формасында һәм аны урталай бөклибез. Ак кагаз битен алып, аны да урталай бөкләп куябыз. Ак кагаз битен якынча менә уртадан ике өлешкә бүләбез һәм кайчы ярдәмендә кисәбез. Хәзер яшел төстәге катыргыны без ак кагаз бите эченә ябыштырачакбыз. Ак кагазның киселгән өлешен без өскә таба бетерәбез һәм җилем карандаш ярдәмендә ябыштырып куябыз. Икенче өлеше белән дә шуны ук эшлибез. Безнең открыткабызның нигезе әзер һәм без аны бизәүгә күчәбез. Яшел төстәге төсле кагазны алып, аны башта урталай бөклибез, аннары өчен тагын бер кат бөклибез һәм аннан овал формасындагы ботаклар кисәбез. Ул безнең чыршыбызның булачак ботаклары. Чыршының энәләре бар. Безгә дә аны кул эшләнмәсендә күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә без кайчы алып, ботакларыбызны кисә башлыйбыз. Алардан ылыслар ясыйбыз. Дуслар, кискән вакытта яшел төстәге кагазны кисеп бетермәгез. Бары тик уртага кадәр җиткерегез генә. Ылысларыбыз табигатьтәге эшләренә тагын да күбрәк ошасын өчен без аларны кайчы белән бераз бетереп тә куябыз. Барлык ботакларны да шулай эшкәртеп чыгабыз. Ылысларыбызны нигезгә ябыштырыр вакыт та килеп җитте. Дуслар, безнең чыршы ботагыбыз әзер булды. Аны хәзер инде матур уенчыклар белән бизәргә кирәк. Ләкин ул вакытка кадәр әйдәгез әле чыршы турында видео карап китик. Чыршы. Иебез түрендә балкып торучы яшел чыршыдан башка яңа ел бәйрәмен күз алдына китерүе дә авыр. Әни өчен яңа елга нәкъ менә чыршыны бизиләр икән. Борынгы кешеләр һәр агач ишетә, белә, күрә ала дип уйлаганнар. Әйбәт уңыш биргәннәре өчен агачларны татлы җимешләр белән бизәгәннәр.
Моның өчен еш кына алма агач сайланган. Бу бик күптәннән, моннан 2000 ел элек булган. Әмма 16 гасырда агачны Яңа ел бәйрәме алдыннан бизи башлаганнар. Кыш көне алма агачының яфраклары инде кыелган була. Ул җәйге моторлыгын югалта. Шуңа күрә бизәү өчен мәңге яшел агач чыршы сайланган. Тарихчылар әйтүенчә, Яңа ел хөрмәтенә бизәлгән чыршылар 17 гасырда Германиядә күренә башлаган. Алар алма, печенье, шикәр кисәкләре, мишура һәм төсле кагаздан ясалган розалар белән бизәлгән булган. Пыяладан ясалган беренче чыршы шары 16 гасырда Саксониядә барлыкка килә. Чыршы уенчыкларын 19 гасыр уртасында гына сатуга чыгара башлыйлар. Бүгенге көндә чыршы Яңа ел бәйрәменең иң матур бизәге. Видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз, ә без дәвам итәбез. Без чыршыны уенчыклар белән бизәүгә керешәбез. Уенчыкны ясар өчен безгә түгәрәк форма кирәк булачак. Төсле кагазны алып, гади карандаш ярдәмендә формадан эз калдырабыз. Безгә төрле зурлыктагы түгәрәк форма кирәк булачак. Хәзер без үзебезнең формабызның икенче ягын әйләндердек, ул кечерәк, һәм без шулай 4 түгәрәк сызып куябыз. Хәзер инде иң кечкенә формага да вакыт килеп җитте. Аны да 4 тапкыр йөртеп чыгабыз. Түгәрәкләребезне кайчы ярдәмендә пөхтә итеп кисеп алабыз. Безнең формаларыбыз әзер, безнең түгәрәкләребез киселде, һәм хәзер без алардан уенчыклар җыя башлыйбыз. Без түгәрәкләрне башта урталай, менә шулай итеп бөклибез. Аннары бер ярым түгәрәкне икенчесенә, икенчесен өченчесенә, өченчесен дүртенчесенә ябыштырырга керешәбез. Уенчыкларыбыз күләмле булачак. Сары төстәге зур уенчыгыбыз әзер булды. Хәзер кызгылт-сары төстәге уртача зурлыктагы уенчыкка күчәбез һәм шуны кабатлыйбыз. Менә шундый матур уенчыклар килеп чыкты, дуслар. Хәзер без аларны нигезгә ябыштыра башлыйбыз. Ябыштырганчы башта аларны матур итеп тезеп карагыз. Менә булай матуррак. Без уенчыкларны ябыштыра башлыйбыз. Уенчыкның ике ягына да җилем сылыйбыз һәм өстенә басып торабыз. Менә уенчыгыбыз ябышты да. Икенче уенчыкка күчәбез. Һәм өченче уенчыкны да ябыштырып куябыз. Уенчыкларыбыз һавада асылынып тормасын өчен без аларга җепләр ясыйбыз. Монда безгә фломастер кирәк булачак. Бәйрәм открыткабызны бизәгеч элементлар белән тулыландырабыз. Стразларыбызны чыршы ботакларына да ябыштырабыз.
Дуслар, менә шундый матур бәйрәм открыткасы килеп чыкты. Син аны үз кулларың белән ясап, дусларыңа, якыннарыңа бүләк итә аласың. Яңа елларың матур булсын.